Хайырлы ирте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Изге йолалар кайта, ислам дөньясы улы бәйрәм Корбан гаетен әзерләнә. Питрау халык бәйрәме Мамадыш районында җәйнең күркәм бәйрәме гөрләде. Татарстан Милли музейында татарларның һөнәрчелегенә багышланган күргәзмә ачылды. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин республика халкына Гәрәфә көне һәм Тәкбир әт-Тәшрик көннәре уңайнан мөрәҗәгать итте. 19 июльдә Гәрәфә көне белән бер үк вакытта Тәкбир әт-Тәшрик көннәре дә килә һәм 20 июльгә кадәр дәвам итә. Имам ва җәмгыять белән намаз укыганда тәкбирнең ваҗиб булуының мәгънәсе адәм балалары җир йөзенә яшәр өчен яратылды. Адәм каны кыелмасын, хайван каны гына кыелсын дип сөенечтән тәкбир әйтүдәдер. Раббыбыз изге гамәлләребезне, гыйбадәтләребезне һәм хәерле ниятләребезне кабул итсен һәм Корбан гаетен каршыларга насыйп әйләсә диелә мөрәҗәгатьтә. Иртәгә ислам дөньясында улы бәйрәм Корбан гаете, изге бәйрәм мөселман календаре буенча Зөлхиҗҗә аеның 10 көненә билгеләп үтелә. Татарстан Диния нәзарәтенең казыйлар шурасы карары белән Корбан нисабының күләме барлык чыгымнар һәм әҗәтләрдән тыш 36 мең сумга тигез. Казанда 16 махсус урында Корбан чалу каралган, башка шәһәрләрдә дә урыннар мөхтәсибәт белән килештерелгән. Республиканың барлык мәчетләрендә Корбан гаете намазы кояш чыгып ярты сәгать узгач башлана. Гает намазы укылачак, шулай тәкъдим ителә, кояш чыкканнан соң ярты сагать узгач. Мәсәлән, шул кояш чыгышка бәйле рәвештә 20 көнне Казан шәһәрендә алсак, әгәр дә карасак, кояш 3 сагать 27 минутта чыга, гает намазы 4тә укыла. Мәсәлән, Актанышта ул бераз үзгәрәк, анда 3 сәгатьтә 7 минутта чыга кояш. Шуңа бәйле рәвештә була. Мәсәлән, Иске Чүпрәлегә карасак, 3 сагать 39 минутта чыга. Шуңа инде җирлектә, шуңа ярты сагатьне кушып, гает намазлар үткәрәбез иншалла. Инде Казан шәһәребезгә килгән вакытта, инде гает тәртипләренә килгән вакытта 2 сагать 30 минутта иртәнге намазны укыйбыз иншалла. Һәм инде 2 сагать 45 минуттан 4нче яртыга хәтле Коръән укып булачак. Халыкка матур итеп Коръән тилават кылыныр, укылыр иншалла. 3 сагать 30 минутта безнең инде Корбан гаетенең вагазы башлана. Һәм инде ул ярты сагать дәвам итеп, сагать 4тә иншалла рахман бергәләп гает намазлары укыйбыз. Гает намазыннан соң инде 4 сагать 5 минутта гарәпчә хутбасы укыла иншалла. Соңра инде Коръәннәр укып дугалар кылына һәм 4 сагать 30 минутта безнең бәйрәмебезнең бу өлеше тамам була һәм инде бергәләп Алла Раббыбызның рәхмәтләренә шөкрана кылып Корбаннарыбызны чалырга иншалла юнәләчәкбез. Татарстан Диния нәзарәте каршындагы Зәкәт хәйрия фонды менә берничә ел инде бик күп игелекле эшләр башкара. Изге эшләрнең байтагы Корбан гаете бәйрәме вакытына туры килә. Корбан итен ялгыз фәкыйрьләргә, күп балалы ярдәмгә мохтаҗ гаиләләргә өләшәләр. Алар өчен Коръән мәҗлесләре оештыралар. Быел фонд үз алдына нинди бурычлар куйган? Шулар хакында минем коллегам Гөлнас Ибраһимова фондның генераль директоры Булат Мәрдәнов белән әңгәмә кырды. Булат Раифович, хәерле иртә. Хәерле иртә. Быелгы Корбан гаетенә нинди эшләрне максат иттегез? Без быел Корбан гаетенә алдағы еллардага караганда ныграк көч куеп әзерләндек. Инде берничә ай алдан әзерлек чараларын күрә башладык. Бу әлбәттә пандемия шартлары белән бәйле һәм без бу заманның яңа таләпләрен истә тотып, аларга буйсынып эшләргә тиешбез. Быел Зәкәт хәйрия фонды республикабыз буенча 25 тоннага якын Корбан ите таратырга ниятли. Без әле бүген дә, иртәгә дә һәм 3 бәйрәм көне буе телефоннарыбызга җавап бирәбез. Телефоннарыбыз безнең офиста өзелми. Мохтаҗлар булса да һәм ярдәм итәргә теләүчеләр булса да, Корбан сарыкларына заказ бирергә теләүчеләр булса да,
225-33-22 телефон номері бойынша шалтыратып, барлық сұрауларға жауап алырға мөмкин. Біз бұл 25 тоннаға жақын итіні өзіміздің даими базабызда болған мұқтаж аз кірімлі ғайлелер бізге, көп балалы, толы болмаған ғайлелер, ауру балалар тәрбиелеуші ғайлелер, қараушысыз ялғыз үлкенлеріміз, ятимнер һәм башқаларға тапшырыға ниетләп тұрабыз. Мұннан тыш республикабызда социаль эшчәнлек алып бара торган берничә оешмага, мәсәлән, балалар хосписы, берничә балалар интернаты, приютлар, картлар йорты, психоневрологик диспансер һәм башкалар. Моннан тыш дини нәзарәтебез составында булган барлык мөселман уку йортларының шәкертләренә һәм остазларына ярдәм күрсәтелә, һәм республикабыз территориясында урнашкан барлык төзәтү колонияләренә дә бәйрәм уңаеннан ит кертеләчәк. Пандемия шартларында ялгыз фәкыйрьләрне тукландыруны ничек оештырасыз? Без инде бу шартларда ел ярым шамасы яшибез һәм эшебезне бер көнгә дә туктатмадык, һәм бу эш безнең инде җайга салынган. Күп өлешен бу итләрнең без мөхтаҗларыбызның өйләренә, фатирларына кадәр илтеп тапшырырга тырышабыз. Инде килә алган, килү мөмкинлеге булган калган өлешен без ачык һава астында инде тапшырырга, шул тапшыруларны оештырабыз, чиратка куеп, һәр кеше үзенә билгеләнгән бер вакытта килеп, бу итләрне алып китәчәк. Һәм бер урында йөзләгән күп кеше җыелуны без инде булдырмаска тырышабыз. Кылачлы изге эшегездә сезгә кемнәр булыша? Халкыбыз бу Корбан гаете, Корбан чалдыруның мәгънәсен аңлый, һәм Рамазан аенда кебек үк безнең фондыбыз аша ярдәм итәргә теләүчеләр саны елдан-ел арта. Ярдәм итүчеләр пенсионер әби белән бабайларыбыздан алып, бай кардәшләребезгә кадәр һәр кем кешенән килгәнчә ярдәм итәргә тырыша. Кемдер корбан чалдыра, кемдер азык-төлек китереп калдыручылар да бар, кем акчалата, кем итләтә китереп үзләреннән өлеш чыгаралар. Һәм әлбәттә безнең волонтерларыбыз менә шушы мөхтаҗларыбызның өйләренә кадәр тапшыруда ярдәм итәләр безгә. Җыяулы волонтерлар, вело-волонтерлар, автоволонтерлар һәм башкалар. Сезгә булышырга теләгән иганәчеләр, волонтерлар кая мөрәҗәгать итә ала? Безнең офисыбыз Казан шәһәре, Тукай урамы 89-нчы йортта урнашкан, һәм мөхтаҗлар булса да, ярдәм итәргә теләүчеләр булса да, бар кешеләр өчен дә телефон номеры 1-225-33-22. Закат фондының даими эшләп килә торган берничә проекты бар. Мәсәлән, ауру балаларга акча җыю. Һәм без менә бу Корбан гаете уңаеннан 2 ауру сабыебызга тернәкләнү курсларын үтү өчен акча җыюны игълан иттек. Ярдәм итәргә теләүчеләр булса, 7715 кыска номерына рус хәрефләре белән закят сүзен язып, бу шора калдырып һәм ярдәм итәргә теләгән акча суммасын күрсәтергә кирәк. Бер SMS хәбәрнең бәясе 50 сум. Күп кеше кызганыч әле изге гамәлләрне елга 2 тапкыр гына башкарырга кирәк дип уйлый һәм шулай башкара 2 гаит арасында инде. Ләкин без үз тарафыбыздан дәгъват кына кыла алабыз. Күпме кешегә ярдәм итәбез, ничек иттереп ярдәм итәбез, нинди формада ярдәм итәбез, шуны матур иттереп күрсәтергә без тиеш. Һәм без моны күрсәтергә тырышабыз да. Гомумән алганда инде халык белән имамнар эшли һәм урындагы имамнар дөрес иттереп барлык мәгълүматны ислам диненең барлык күркәмлеген җиткерергә тиеш дип саныйм. Элемтәдә торабыз, күрше регионнар белән, мөселманнар яшәгән шул Кавказ регионнары белән дә, татар конгрессы белән дә без тыгыз элемтәдә
Аллаһ Тәгалә безнең корбаннарыбызны кабул итсен, гөнаһларыбызны гафу итсен, араларыбызны хәерле кылсын. Шулай бергә дустана мөнәсәбәттә матур итеп яшәргә язсын һәм инде бу ширләребез бездән тизрәк китсен иде. Булат Раифович, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. 20 июльдә Корбан гаете көнендә Казан мәчетләрендә өстәмә җәмәгать транспорты җибәрелә. Бу хакта шәһәр мэриясеннән хәбәр иттеләр. 26 автобус маршруты, шулай ук 1, 2, 12 троллейбус маршрутлары иртәнге сәгать 4 ярты булганчы мәчетләргә китерә. Автобусларның тулы исемлеге мэриянең рәсми сайтында урнаштырылган. Бу көнне җәмәгать транспорты якшәмбе көн графигы буенча эшли. Казанның күп функцияле үзәк офислары Корбан гаете уңаеннан бәйрәм графигы буенча эшли. 20 июльдә минем документлар офислары ял итә. 19 июль көнне алар 1 сәгатькә иртәрәк ябыла. Елга аръягы Яңа Савин, Вахитов, Идел буе, Южный, Совет, Дәрвишләр, Юдина бүлекләре һәм Салават күпере торак комплексында урнашкан бүлек, шулай ук Идел буе бүлегенең Кулаин урамындагы өстәмә офисы иртәнге сәгать 8-дән кичке 5-кә кадәр эшли. Мәскәү һәм авиатөзелеш бүлекләре сәгать 8-дән алып кичке 7-гә кадәр хезмәт күрсәтәчәк. Бөтен дөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Шәйхрәзиев бер төркем кунаклар белән Югарыстан районының милли эшчәнлеге белән танышты. Эшлекле сәфәр нәтиҗәләре хәбәрчебез Мөршидә Җиһан язмасында. Эшлекле сәфәр Ярбуе Марквашы авылыннан башланып китте. Кунакларга милли мәдәни эшчәнлекне чагылдырган күргәзмә һәм үзешчән сәнгать үрнәкләре тәкъдим ителде. Күп милләтле районда әлеге юнәлешкә зур игътибар бирелә. Бу юлы Чуаш халкының милли йолалары күрсәтелде. Хәтта шул йола кысаларында кунаклар тары боткасыннан да авыз итте. Аның халык арасында чеби боткасы булуы да шаяртып искә алынды. Шаяртудан җиддигә күчеп, Милли шура рәисе теләкләр үтәлә торган шалашка кирип тормады. Очрашуның төп темасы милливлекне, матур гадәтләрне яшь буенда тәрбияләү үрнәге белән уртаклашу иде. Югары ысланлылар үрнәк итеп Кояшкай билингваль балалар бакчасы эшчәнлеге белән таныштырды. Мин, матур, чиста, околы, латифлы, малай. Балалар өчен биредә тел өйрәнү максатыннан барлык шартлар тудырылган. Васил Шәйхрәзиевны күбрәк проблемалар кызыксындырды. En zor problemler bizim kadrlar meselesi. Her bir bizim балалар бакчасында biz әлегә таптык kadrlarның her bir группада берәрне. Алар икесе дә татар булсалар да бәйбәт булыр иде. Балаларны шуңа тартыр өчен. Гөлгенә Дәүләтшина ике телле укыту юнәлешендәге тәҗрибәгә багышланган тәрбиячеләр арасында берничә районны кулашлаган семинар үткәрелүендә искәртте. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы темасына багышланган төп киңәшмә район мәдәният йортында узды. Анда сүз барлык балаларны үз туган телләрендә укыту һәм тәрбияләү мөмкинлеге булдыру турында барды. Свой язык, свою культуру, гастрономию, свои праздники. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары балалар бакчаларыннан ук милли төркемнәр булдыруга, милли тәрбия эшендәге юнәлешләрне игътибар белән анализларга чакырды. Мөршидә Җиһан, Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Республика күләмендәге Питрау халык бәйрәме һәр елны Мамадыш районының Жири авылында уза. Татарстан телерадио компаниясе иҗат төркемендә бу күркәм бәйрәмнең шаһитлары булды. Жири авылындагы Питрау бәйрәме крәшен мәдәниятен бөтен барлыгы, матурлыгы һәм төрлелеге белән күрсәтә ала торган бердән-бер зур мәйдан. Бу көнне Тырлаутау итәгендәге чәчәкле болынлыкта әкияти шәһәрчек үсеп чыккан иде. Башкортстан, Удмуртия, Чиләбе, Самар һәм башка бик күп өлкәләрдән дә кунаклар килде. Милләтләрне саклау, алар арасында мөнәсәбәтләрне ныгытуга корылган сәясәт кысаларында үткәрелә торган бер мәдәни чара булып тора. Аның төп роле шунда. Питрау барлык үрф-гадәтләрне саклап, бар халыкның актив катнашуын күздә тотып оештырыла. Шулай үткәнебезне онытмыйча, алга матур планнар корып, дус тату яшәргә язсын. Минем коллектив үзенә бер төрле крешен формуларын, крешен мелизматикасын, крешен пурмаларын саклап, яшәтеп, шуларны өйрәнеп, без нәк крешенчә алып барабыз эшне, нәк безнең традиционный культураны дәвам итүче, без носители менә шушы үзебезнең крешен культурасын. Менә бу минем өчен иң мөһим әйбер бүгенге көндә.
Менә күрәсезме? Гаҗәп бу табигать күп матурлык. Карагыздар никадәр халык, нинди тәртип. Я бөтен сеңгезләрне карагыз. Бөтенесенең нурлы бит. Бу бит керәшен бәйрәме. Керәшен бәйрәме. Менә нәрсә безнең аның менә шу бөтен республикадан гына түгел, башка өлкәләрдән килгән дә алар ансамбльләре үзенчәлекле, шушындый матур җырлары, биюләр белән, халыклары белән алар гаҗәп матур бәйрәм ясаганнар. Бу безнең республикада инде чын мәгънәсендә бөтен зур ил күләмендәге матур, җәйге, табигый дуслык бәйрәме. Питрауга багышланган тапшыруны тулысы белән пәнҗешәмбе көнне 22 июльдә хәерле көн Татарстан чыгарылышында карый аласыз. Быелгы корылыкны, эсселекне кешеләр, хайваннар авыр кичерсә, чәчүлек җирләр дә зыян күрде. Теләче районы Югары Мәтәскә авылы биләмәләрендә быел яңгыр сөендермәде. Соңгы тапкыр җәй башында беркадәр яңгыр явып узган. Фермерларга да, шәхси хуҗалыкларга да бөртек терлек азыгы хәзерләү мәшәкатьләре бермә-бер арткан. Тулырак киләсе репортажда. Югары Мәтәскә авылы Теләче районы үзәгеннән 17 чакрым ераклыкта урнашкан. 150 кешесе бар. Эшчән, уңган кешеләр моллыкка омтылып яши. Тик быел яңгырлар кинәндермәгән, язын бөтенләй яумаган. Җәй башында гына бер тапкыр явып киткән. Безне авылның өлкән кешеләренең берсе 73 яшьлек Хәмит абый Галимов ачык йөзе, тәмле теле белән каршылады. Чәй янында авыл турында озаклап сөйләшеп утырдык. Күренеп тора, аксакал җәйнең 40 килүенә бик борчыла. Яңгыр бик кирәк инде. Бик менә кызу тора бит 30 градус һаман югары бит инде. Кызу. Яңгыр бик кирәк, игеннәргә дә бик кирәк, печәннәргә кирәк. Бөтен үсемлеккә кирәк, табигатькә яңгыр кирәк. Хәмит абый борынгы яңгыр теләү юласын искә төшерде. Электән өлкәннәр елгадан су ташып, аны урамнан үтеп баручыларның өстенә куйгач, яңгыр явуына чын күңелдән ышанган. Аллаһы аларның теләген үтәр дип өметләнгәннәр. Шунда су куенып яталар инде. Шуннан инде үткән бергән кешегә, үткән барган кешегә ул вакытта от заманы бит. Силәкләрдә бездә су инде, һәрбер кешегә сибәбез инде, юышлыйбыз. Аты усалларак кешеләр инде әзрәк кычкырып җибәрә инде. Ортаныңа да җибәргән булытлар эләкте инде, барыбызга да эләгә инде усал кешеләр ул вакытта да булган инде. Яңгырсыз кешеләр, хайваннар, чәчүлекләр зыян күрә. Югары Мәтәскәдә быел зур уңыш көтмиләр. Татлы бал да куандырмый. Дым җитмәү сәбәпле умарта кортлары нектар җыя алмый. Соңгы яңгыр да җәй башында ук яуган. Ни өчен бу урында яңгыр сирәк ява? Эксперт фикерен тыңлыйк. Фронт, если осадки были связаны с фронтом. Яуым төшемнең үз фронт зоналары була. Салкынрак урыннарда яңгыр яву ихтималы күбрәк. Ә менә эссе, кыры зонаны гадәттә яңгыр читләтеп уза. Бу очракта әлеге авылны да шушы зонага эләккән дип карарга мөмкин. Кунакка буш кул белән йөрмиләр. Без дә суга тилмергән авылга символик күчтәнәч, бер шешә су белән килдек. Тиздән Югары Мәтәскә күген дә болытлар каплар дип өметләнек. Фарис Мөхәммәтов, Гүзәл Зәйнәкова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары, Теләче районы. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Татарстан Республикасы Милли музейында Татар бизәк көне һөнәр, традиция, сәнгать күргәзмәсе ачылды. Ул Казан татарлары һөнәренә багышланган. Күргәзмә күн мозаикасы коллекциясенең байлыгын һәм төрлелеген тулысынча ачып бирә. Гасырлар дәвамында Казан сафиянчылары буыннан буынга хуш исле һәм йомшак күн ясау рецептларын тапшырган. Усталар читекчелек һөнәрен халык орнаменты хәзинәсе итеп ясаган. Бар тик кулдан гына башкарыла торган уникаль техника вакыт узу белән үзгәрмәгән. Күргәзмә белән август ахырына кадәр танышырга мөмкин. Борынгы бабаларыбызның күнне эшкәртү серләре дә, шулай ук читекләрне ясау этаплары да күрсәтелә. Монда инде күннән, калыплардан, илгеләрдән, төрле станоклардан, фотосурәтләрдән кулланудан башка төрле комплекслар, костюмнар да куллану бар. Иң беренче чиратта әлбәттә күргәзмәнең үзенә килеп, витринлар белән танышырга кирәк. Ни өчен? Чөнки беренче витрина күргәзмәгә керү белән нәрсә турында сөйли. Иң беренче чиратта читекне яисә теге яисә бу бизәкле әйберне ясаган вакытта оста кеше нәрсәдән башлыйсың? Әлбәттә иң беренче чираттан тирене сайлаудан башлый. Тиренең белгәнебезчә Идел буе Болгар дәүләтенең белән бәйле булган Болгари, Сафиян тире, Нечкә тире бит инде һәм шуннан соң аның калын тире, юфт тире белән бәйле шундый кызыклы тарихыбыз бар.
Татар сәнгате югалту кичерә. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Бөтен Россия конкурсы лауреаты югары белемле профессиональ музыкант, тәҗрибәле педагог Харист Шәрип улы Нигъмәтҗанов 75 яшендә вафат булды. Харист Нигъмәтҗанов халык музыка уен кораллары ансамблен оештырып, аны дистәләгән еллар буена җитәкләде. Ул аранжировка остасы да иде. Әлеге ансамбльгә кушылып күп кенә җырчылар яңа әсәрләр башкардылар. Алар музыка сәнгатенең алтын фондын байытты. Мәрхүмнең якыннарының һәм туганнарының кайгысын уртаклашабыз. Хәзер матбугат күзәтүенә тукталырбыз. Аның белән сезне журналист Миңназим Сәфәров таныштыра. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатында чыккан кызыклы һәм гыйбрәтле язмалар белән танышуыбызны дәвам итик. Торган сайын зауыклырак була баручы Сөембикә журналының июль саны теләсә кемне сискәндереп җибәрлек язма белән башланып китә. Мин child free яки бала кирәкме миңа. Балам багалмам, баламның баласы балдан татлы кебек буыннан буынга күчеп килгән әйтемнәр дә баксаң искергә мөмкин икән. Татар телендә бик сәер яңгырган child free сүзе инглизчәдән баладан ирекле булу дип тәрҗемә ителә. АКШта үткән гасырның 90-нчы елларында барлыкка килгән бу хәрәкәт безгә дә үтеп керә башлаган икән инде. Өйләнешмичә генә яшәү, аны хәзер гражданский брак дип кенә җибәрәләр. 30 тулмыйча өйләнешмәү, өйләнгәч тә бала алып кайтмау, бу кадәресе бездә дә гадәти хәлгә әйләнеп бара. Моның нәрсә булып бетәсен дә язганнар Сөембикә журналында. Без танып белгән һәм белеп бетермәгән затлы кешеләр турындагы язмалар да бер тында укырлык Сөембикәнең июль санында. Гаилә кыйммәтләре югалып барган бер заманда гомеренә бер тапкыр да әти дип эндәшә алмаган Татарстанның халык артисты Нури Әхмәт Сафинның ачыктан-ачык язылган җан авазы теләсә кемне каты бәгырьләрне дә күңел кузатырлык. Яратудан туган бала түгел мин дип атала ул язма. Ватаным Татарстан газетасы финанс пирамидаларына җиңел акчага өмет итеп кирүчеләрнең, бурычка акча алырга гадәтләнгән кешеләрнең бетмәс-төкәнмәс газаплары турындагы язманы беренче биткә чыгарга булган. Замана ятмәсенә эләкмим дигән кешеләргә әлеге язмага күз салып киңәш итәр идем. Газета күтәргән тагын бер тема авыл җирендә яшәүчеләрнең торган сайын түләүле хезмәтләрне үз итүләр турында. Баксаң, рәхәт тормыш ауга да килеп җиткән икән инде. Акчаңны түләсәң, шәһәрдән килеп иеңне юып, келәмнәрне чистартып бирәләр. Читтән килеп бәрәңге төбе иючеләрдә, казыл башка кирәкле эшләрне башкаручылар да бар. Кыскасы, акчаң гына булсын. Газета хәбәрчесе бу хезмәтләрнең күпме торуына кадәр белешкән, сораштырган. Бик тә гыйбрәтле язма. Диванга ятып укый торган Казан утлары журналында да гыйбрәтле язмалар җитәрлек. Ләкин алар язучыларның әдәби әсәрләрендә. Журналның июль санында халык язучысы Нәбирә Гыймаддинаның «Яким кызганыч» повесте, бу арада түгәрәк тормышта тысын бикләп үтүче Кәрим Караның «Килмешәк» бәяны, мәхәббәт җырчысы Рәдиф Гаташ, фәлсәфәче Зиннур Мансуров шигырьләре, башка авторларның кызыклы язмалары да урын алган. Бик күп төсмерле дөньяны танып белүдән ваз кичмим дисәгез, сыйфатлы матбугат укудан бизмәгез дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.